Бу узган елгы кадрлар экологлар Шушма елгасыннан су үрнәге ала. Узган ел ул ак төскә кергән иде. Май комбинаты җитәкчеләре моның сәбәбен белү өчен галимнәргә мөрәҗәгать итте. Алар җентекле тикшерү үткәргәннән соң зарарлы матдәләрнең артуын ачыклаган. То есть это не сотни ПДК экстремального солка. Бу саннар куркыныч түгел, алар тиешлесеннән 1000 тапкыр артып китмәгән. Гадәттә районнарда чистарту корылмаларының җитәрлек булмавы күзәтелә. Тикшерү нәтиҗәләре буенча елганы пычратучы чыганаклар берничә булып чыга. Галимнәр Шушмага район үзәгеннән юнтык сулар агып төшүен ачыклаган. Моннан тыш якында гына транспорт йөри көтү көтәләр. Ә заводның чистарту корылмалары физик һәм химик матдәләр белән чистартыла. Биологик чистарту булуга әзерләнә. Завозится вот активно ил. Инделем китерелгән чистарту корылмаларын зарарсызландыру эше бара. Оешма биологик чистарту корылмаларын эшләтеп җибәрергә әзерләнә. Бу киләчәккә зур өметләр уята. Эшләр өлешләп башкарыла. Заводта җитештерү күләмендә эш урыннарында саклап калырга тырышалар. Биологик чистарту корылмалары урнаштырылган. Бу көннәрдә аны соңгы тапкыр сынап караячаклар.